Берни калмады, вещь янып бетте. Килделәр строительләр, карадылар. И восстановлению не подлежит. Бурдан кала, уттан калмый диләр. Тынычлык бистәсендә яшәүче Вәлиевләрнең йорт-җире көлгә әйләнгән. Янгын 13 декабрьдә көндезге 3 яртылар тирәсендә чыга. Заллары яна башлый. Ир кеше 3 яшьлек балалары һәм әбиләре бу вакытта башка бүлмәдә булган. Әни кеше Гөлнара Вәлиева кызы белән эштә кала. Бер заман шалтырата башладылар, дус, дус, это, дусларым, ни күрше кызы менә монда ни тора, тоже тетя Оля күршебез. Гөлнара, сез янасыз дип. Мин кылтырап төштем. Илари җылый, чаба-чаба кайттым, монда уже мине кертмәделәр. Ирем җата скорыйда уже, бите пешкән, первую помощь оказали. Әни кечкенә кызым белән күршеләрдә тоже. Карыйм, төтен чыга, трубалар, не әйтәм, мунчага якыннар ашадылар. Аннары соң әйбәтләп карарга килеп караган идем. Трубадан чыкмый төтеннәре, яналар ахыры. Киемнән чыгып чаптым күршеләргә. Тегендә кергән идем, тәрәзәдән ут бар анда. Янгын сүндерүчеләр тиз арада килә, ләкин ут өйне камап алган була инде. Бу гаиләнең 3 бүлмәле йортлары иминиятләштерелмәгән. Янгын сәбәбе дә әлегә билгеле түгел. Экспертиза нәтиҗәсен көтәләр. Утлар чыкты счетчик яныннан, диде әни. Бөтен баштан яна башлады счетчик яныннан. Правой сторона пожарныйлар да килде, карадылар. Сезнең, говорит, все янып бетте, говорит, анда кертмәделәр дә, нитмәделәр дә. Йортның хәзер диварлары гына утырып калган. Бөтен акчалары, документлары, йорт җиһазлары, өс киемнәре барысы да янып бетә. Хәзер Вәлиевләр гаиләсенә ярдәм кирәк. Тамчыдан да күл җыела. Салкын кышта урамда калган гаилә хәзер вакытлыча йорт арендалап тора. Ләкин барысына да акча җиткерә алмыйлар. Гаиләнең һәр әгъзасына киемнәр кирәк, документларын кабат торгызасы бар. Яңа өй салып чыгу да мөһим. Вәлиевләр битараф булмаган кешеләр ярдәменә өметләнә. Безгә менә хәзер на настоящее время хәзер безгә бик ярдәм кирәк. Торырга өй алырга кирәк. Ипотеканы навряд ли потянем, конечно. Шуны бик өйләр кыйбат. С мира по нитке күпме җыелса да мин риза булам. Ну и это хотя бы 1-2 миллион булса да җыелса. Бу гаиләгә ярдәм итәргә теләүчеләр өчен мәгълүмат экранда күрсәтелгән. Бу Гөлнараның әнисе Гөлчәчәк Галәветдинова реквизитлары. Яңа ел алдыннан могҗизалар булмый калмас дип ышана Вәлиевләр. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.